Гаяз Исхакый, кәҗүл читек. Минем әти бүген Казаннан кайта. Улмы? Ул миңа саплы калач китерә. Аннары миңа читек китерә, өр-яңа читек. Аның саурысы синең апаңның намазлык чигә торган үрнәге кебек чәчәкле була. Аның ылтаны Болгар ылтаны кырыеннан киселгән. Ярып ук киселгән. Үзе кып-кызыл төсле. Кура җиләге төсле кызыл түгел, зияб төсле кызыл. Аның балтыры шадраланып тора. Чым кара. Миңа әти кәҗүл читек китерә. Иртәгә гаеткә мин кәҗүл читек киеп барам. Беләмсең, Миңнегали, минем читекнең балтырының очы кып-кызыл иттереп тар сахтыян тоткан була. Ул әнинеке кебек түгәрәкләнеп беткән булмый, тип-тигез киселгән була. Ул әкертен генә шыгырдый. Солдаттан кайткан фәхри малаеның итеге шыгырдаган кебек түгел. Шыгыр-шыгыр шыгырдый. Безнең әни иртәгә бәйрәм ашы пешерә. Әйдә тизрәк чабыйк. Көтү тиз керсен иде дә, сыерларны тиз табып кайтсак иде. Әйеме, Миңнегали? Миңа иртәгә гаеткә киеп барырга әби чапан тегә. Минем чапан җем-җем итеп тора. Әби әйтә, мондый чапанны Бохар патшасының улы гына кияр ди ул. Ул саранҗы ди. Ул әле өр-яңа, өр-яңа. Әби әйтә, саранҗы искерми ди. Ул әтинең ашка йөри торган чапаны иде. Аның җиңнәре миңа нәни генә була. Ям-яшел. Мулла абый миңа иртәгә чалма чалып бирә. Мин гаеткә барам. Син тәһарәт төзи беләсеңме? Мин беләм. Авызга 3 мәртәбә су аласың. Аннан соң әти төсле итеп тамак кырасың. Аннан читеккә мәсих кыласың. Кәҗүл читеккә мәсих кыласың. Минем кәвешем әле өр-яңа, өр-яңа. Мин аны кимәгәнгә әзрәк кибеп киткән. Әби әле аны суга салып куйды. Аннан соң әби каз мае белән майлый. Ул өр-яңа була.